Кайнар, ялкынлы бәйрәм сәламнәре юллыйм сезгә, хөрмәтле минем Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда янәдән мин, Роза Хайруллина, тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Хөрмәтле минем дусларым, бүген без Яшьләр сараеның сәхнәсенең нәкъ уртасында. Әйе, бүген без шундый зур теләк белән бик зауыклы концертка эшкә килдек. Кемнәр дип уйлыйсыз? Алар дүртәү. Алар бергә. Алар берсеннән-берсе талантлы, моңлы яшь җырчыларыбыз. Аларның барсында Рашид Вагапов фестивале бәйли. Алар барсы да берсеннән-берсе талантлы, көчле Вагапов фестивале лауреатлары. Ранис Габасов, Азат Абитов, Гасирин Абдуллина һәм Сөмбел Загидуллина. Иң матур, иң күңелле эксклюзив кадрларны сезгә без күрсәтергә әзербез. Шуның өчен безнең белән һәрвакыт бергә булыгыз. Юк, мин чыгам. Онтук, шул. Ранис Габасов. Ой, зурырак костюм тиктерергә кирәк. Кояш кебек балкып безнең Ранис киләмендә. Ой, костюмнары. Хәерле кичләр беренчедән. Хәерле кичләр барчагызга да. Без бик шат килеп җиттек, Аллага шөкер, Уфага. Төн көткән идек бу концертны. Һәм инде бик каты әзерләндек дип әйтәсем килә. Менә бит шундый матур хисләре белән шундук бүлеште сезнең белән Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары белән безнең популяр танылган җырчы Ранис Габбасов. Бигрәк киемнәреңне баягыдан ук игътибар иттем инде, Ранис. Үзе шундый балкып тора, сап-сары кояш кебек. Синең гомумән йөзең дә һәрвакыт кояш кебек балкып тора инде. Алай да бу киемгә килгәндә менә бу шундый үзе заманча инде, яңлашылаймы, спортивный стиль. Сәхнәгә дә шушының белән чыгасыз дип аңладым. Менә сөйләп китә, ни өчен сәхнәгә беренче чыгышны сез спортивный стильдән башлыйсыз? Беренчедән ул менә безнең дүртәү программасы инде әйтәсем килә. Һәм безнең менә шундый бер ни кертәсе килде, яңалык кертәсе килде, бераз заман таләпләреннән чыкмыйча яңа образлар тудырдык. Шундый спортивный, чөнки безнең концертларыбызга бит яшьләр дә йөри, һәм инде әбиләр, бабайлар да йөри, әйтәсем килә. Шуңа күрә бик тырыштык, һәм инде менә шундый образлар уйлап чыгардык дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт режиссерга дип әйтәсем килә. Без бергә уйлаштык, һәм инде менә шундай бер килеп чыкты инде. Безгә бик үзебезгә дә ошый. Бу бит инде комфорт, әйме, комфорт. Теге контраст, һәм инде без тырышабыз һәм яшьләр өчендә, һәм өлкән буын өчендә җырларга дип әйтәсем килә инде. Менә шулай. Гомумән бүген концерт барышында ничә тапкыр киемнәр турында сөйләшкәч сорап киттем, ничә тапкыр костюм алыштырасыз? Менә бу беренче образ, һәм аннары икенче образ була, народный стильдә инде. Һәм аннары булачак тагын бер образ ала бирсә. Халык безнең шаккатыргыч яңалыклар ярата. Шуңа күрә без шуңа тырышабыз, һәм яңалык булсын, һәрбер программа үзенең фишкасы бар дип әйтәсем килә, шулай булсын дип. Чөнки һәр вакытта яңа сезон булганда һәм яңа программа булганда яңалык көтә безнең тамашачылар. Һәм бик без аларны ашкынып сагындык, һәм инде бик дулкынланабыз дип әйтәсем килә. Дулкынланмагыз. Уфа тамашачысы ул һәрвакыттагыча җылы, ихлас күңелдән сезне шундый яратып, сагынып көтә. Гомумән сезне бүген мин уйлыйм бик яхшы шундый язның бит әле бәйрәме дә әйтергә кирәк, 8 март бәйрәме. Шуңа күрә сезне миңа калса бүген бик җылы рәхәт тамаша һәм тамашачы көтә. Мин әйтәсем килә әле чыннан да бүген бик зур бәйрәм. Һәм инде хатын-кызларны, әниләрне, әбиләрне котлыйсым килә шундый матур бәйрәм белән. Һәрбер кешегә мин әйтәсем килә, исәнлек, саулык, тазалык, байлык, исән булсак, исән саулык булсак, барсы да булачак дип уйлыйм мин. Һәм без сезне барыгызны яратабыз. Мин үзем менә әйтәсем килә, һәрберсен яратам дип әйтәсем килә. Бәхет, шатлык тигезгә бер. Шул.
Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, без сезнең белән кызлар гримеркасында. Әйе, кызлар инде бизәнәләр. Менә аларның костюмнарына игътибар итик әле. Бик матур, зауыклы костюмнар. Тотып карага мин аларны шулай яратам. Инде анан әле безнең хакларында сорарбыз. Монда менә бик кызыл матур костюм, бу Гөсириннең күлмәге булса кирәк. Мин инде кайдадыр аны күргәнем кебек. Бу образда менә. Әле үзләре дә бу матур киемнәрен кигәч, сәхнәләргә чыккач, без сезгә бу матур кадрларны күрсәтербез. Һәм инде әйдәгез, дусларым, бергәләп Гөлсирин янәшәсенә якынрак барыйк әле. Гөлсирин, хәерле кичләр. Без сиңа камаушаламыйбыз. Ничек синең хәлләрең? Яхшы, бик әйбәт. Бик каушата хәзергә, әлегә. Һаман каушыйсың. Син бит инде әйтергә кирәк, ничә ел сәхнәдә? 8 ел. 8нче ел. Ничә яшь сиңа, сер булмаса? Әйтем миңа юк икән. 28. 20 яшьтән бирле син хәзер инде 20 яшьеңдә сәхнәгә чыктың. Ул сәхнәгә чыктым. Аңа кадәр йөрдем инде мин конкурста да. Хәзер инде барбер каушата бит, берничә дә булмый. Менә берәр ысулларын тапкансыңдыр инде, нәрсәләр эшлисең каушамас өчен, дулкынланмас өчен. Барбер дулкынланасың, ул берничек тә аны үзгәртеп булмай. Но әбием өйрәткән дугалардан башка бер кашан да чыкмыйм сәхнәгә. Менә үзең әйтеп киттең, зауыклы булыр өчен, һәр вакыт тамашачының мәхәббәтен яулап торыр өчен нәрсәләр эшлисең син гомумән үзең? Гомумән җырчыларга бер кашан да ялкауланырга ярамый. Һәр вакыт үз өстендә эшләргә тиеш, һәр вакыт ниндидер кызыклы репертуар, кызыклы җырлар, матур халыкчан. Бу безгә кагыла инде. Мәсәлән, мин бик халык җырларын яратам. Халыкчан җырлар, халык күңеленә якын җырлар, ниндидер концертлар оештырырга тиеш. Алайда менә тырышырга тырышабыз, бик авыр. Менә андый ул сферага килгәч. Егетләр, нишләп утырасыз ул монда? Хәзер концерт башлана, сез монда нишләп ял утырасызмы? Сез нәрсә? Анекдотлар сөйлисезме? Котлыйбыз хатын-кызларны. Креслода утырып. Бу кресло безнең репетициясы торган урын. Һәм бүген без үзебезнең репетициясы торган урынны сәхнәгә алып чыктык. Алла бирсә. Бу сезнең артын күрсәтәбез бу. Сценарий буенча, концертның сценарий буенча сезнең Сәхнә артын күрсәтәбез. кызыклы монда. Анда реквизитлар да ята. Монда нәрсә генә юк монда. Сезгә бүген җиңел булачак, сез монда басып кына тормыйсыз, әйбәт җырлап, сез утырып та торачаксыз. Алла бирсә, утырабыз да, ятмыйбыз инде. Утырып сөйләшәбез, Алла бирсә, шунда ашап та алабыз, эчеп та алабыз. Бу кресло концертның башынан азагына тиклем монда алачак. Бу кемнең идеясы булды гомумән? Безнең режиссер Гөлназ Сафарова. Бик зур рәхмәт аңа. Шундый креатив идея өчен. Безгә бик матур сценарийлар язып бирә. Ярый. Һәм инде менә Ранис безнең шундый кояш кебек балкып торса, без аны инде күрсәтеп уздык, сөйләп уздык, әйме. Азат инде безнең зәңгәр күк күзләре сыман шундый матур зәңгәр костюмнарында балкып тора. Кызларда ниндирәк, кызларда да шундый спортивный стиль булачак. Кызларда да шулай булачак, Гөлсиндә була розовый төс име? Розовый төс. Анан Ильяста безнең банчы егеттә. Мен ул төсне, аны кызлар белә ул төсне. Мен әйтә алмыйм ул төсне. Мин әзгәнә дальтоник та инде. Иратларга хас инде ул, Азат, син кайгырма, борчылма. Ул толи яшел, толи күк төсе, сиреневый мол. Менә шул төс кебек инде, менә уйламыйча. Сорыйм әле, бүген 8 март. Нәрсәләр бүләк иттегез кызларыгызга? Азатка аерым сорау инде, аның хәзер тормыш иптәше бар бит инде, әйәем. Минем әле тормыш иптәшем миндә дә бар, Аллага шөкер. Ул өйдә. Шулаймыни? Өйдә ял итә. Мин бүген Уфада, ул Казанда, миңа бары тик бәхет кенә телим, исәнлек, саулык телим. Һәм инде бүләген миңа бирдем. Ул нәрсә бүләк иттең? Кызык бит инде. Менә үзеңдәгән әйбер мәллә син үзең уйлап чыгарып, нәрсәдер алдан планлаштырып. Ул беренчедән менә ул бүләк турында әйтсәмез көләсездер инде сез аны. Юк, көлмибез без. Юк, без точно көлмибез. Тонировка ул машинага, тонировка. Һәм менә шундый браслет менә. Бу теге күпме адым Йөрәк тибешендә күрсәтә. Шуңа күрә, шундый менә инде кирәкле әйберләр дип сорады ул. Чөнки ул менә шундый игә үзенә кирәкле әйберләр генә сорый. Мин теге үземнән теге тагын бер теге ничек дип әйтә, шәшәк бүләк итәм әле, алай булса.
Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда бик талантлы җырчы Сөмбел Загидуллина. Хәерле кичләр сиңа, Сөмбел. Исәннәрмесез, хәерле кичләр. Белүбезчә, син күптән түгел генә әле бу төркемдә йөри башладың, җырлый башладың. Ничек сине кабул иттеләр? Үзең нинди хисләр кичерәсең бу төркемдә? Әлбәттә, инде башта бик каушадым. Мине бик җылы кабул иттеләр. Һәм мин инде Гөлсириннәрне, Азатларны, Рәнисләрне беләдерем. Мин шушы Вагапов конкурсында беренче урын алдым. Менә хәзер инде концертларга чыгыш ясарга чакырдылар. Киләчәктә менә ничектер менә теләгең бармы? Каласың киләме? Алар белән шулай киләчәктә дә концертларга чыгышлар ясарга әллә инде ничек? Әле менә Аллаһ Тәгалә нәрсә язган инде. Әлбәттә концертларга йөрисем килә. Алла менә бу төркем миңа бик ошый, күңелемә бик якын яттылар. Нәрсә булыр, ансын инде күз күрер. Сөмбел, менә үзеңнең иҗат дөньяңа килгәндә, шәхси үзеңнең тормышыңа калганда, син ничә яшьтән җырлый башладың? Кайларда белемнәр алдың? Әйдә әле шуның турында безнең тамашачыларыбызга сөйләп кит әле. Мин кичкенәдән инде җырлыйм. Орышчада яшим хәзерге вакытта. Музыка, Казан музыка килиятен бетердем Ахадиев исемендәге. Җырлап йөрим, Орышчада эшлим инде. Менә шулай концертларда чыгыш ясыйбыз инде. Төрле мәҗлесләрдә дип әйтсәң дә була. Шул. Казанда заводчикада хәзер икътисадчы булып укыйм. Димәк, син әле икенче өлкә буенча да белемне сайладың, әйбәт. Быел соңгы ел ала бирсәм, диплом защит итәм инде. Без сиңа уңышлар телибез һәм инде әлбәттә синең күңелең тели икән бу төркемдә калып, киләчәктә иҗат итәргә. Барсы да Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килсен дә һәм синең күңелеңдәге теләкләр барсы да тормышка ашсын. Ничек күлмәк тектерәбез? Халык җырларын көтәбез бу программага. Бик матур концерт бара, бик шәп, менә күңелгә май булып ята шундый матур тавышлар, һәм инде репертуар шулай бик матур сайланган, баянга программа яхшы эшләнгән, артистлар белән берсе арасында матур диалоглар, кызыклы әңгәмәләр, бик матур, бик ошый. Һәрберсе үзенең харизмасы бар, һәрберсе үзенең ниндидер әйтәсе сүзләре бар, матур итеп ул оформляция ителгән һәм инде бик ошый алар яшьләр, аларда энергия ташып тора, бик дәртле, бик матур бара. Күренеп тора, монда режиссерның эше бар, һәрберсе үз роли өстендә эшләгән, бик профессиональ башкаралар үзләренең эшләрен. Егетләр, сезнең җырларыгызны башкарамы әлеге безнең артистларыбыз? Башкаралар. Гөлсирин безнең җырны җырлый. Киләчәктә бәлки Раниска бер яңа җырны биргән идек, киләчәктә җырлар дип уйлыйбыз. Без әле тагын җырланмаган җырлар көтеп тора әле, эшләнеп бара. Менә Алла бирсә киләчәктә ишетерләр безнең тамашачылар. Без инде Рифат Фаттахов белән һәм Вагапов фонды белән без күптәннән танышбыз, алар белән күптәннән бергә эшлибез. Җырлар белән дә булай да дусларбыз. Менә Азат Абитов белән, Гөлсирин, Ранис белән Казанда концертларда бергә шулай очрашабыз, күрешәбез һәм без бик шатбыз. Уфада алар белән тагын да күрешүбезгә, Казанга барсак, алар безне шулай каршы алдырлар. Алла бирсә, шулай бергә тату дус яшибез. Амин, тату дус булырга язсын киләчәктә дә һәм инде дуслар, эксклюзив кадрлар сезне көтә. Кем белә, әле бәлки егетләр сәхнәгә менеп берәр матур җырларын да башкарырлар. Шундый, чынлап та үзе стильле, үзе шундый буй сыны, үзе шибәр, акыллы да, тәртипле дә. Көнләшәсеңме, Гөлсирин? Көнләшмим инде. Күп кызларның мәхәббәтен яулаган егет синеке булды бит, Чынлап та язалармы әле Азатка һаманда хатлар, менә сер булган булса арагызда ачылсын барсы да, Элеккеге кебек язмыйлардыр инде. Чөнки элек Азат та үзе дә бик әйбәт кенә язышкандыр инде ул. Потому что без йөри башлаганчы Азат белән бик якын дуслар идек. Ул миңа үз серләрен, мин аңа үз серләрен сөйлидер. Менә шуннан беләдер инде мин аны. Кем менә сезнең кем менә беренче русча әйткәндә симпатия белгертте? Азат Фәридович.
Азат Фәрит улы, Гөлсерин инде кызыгып йөри торган булгансыңдыр, әйме? Мин аңа алайда егеткә караган шикелле карамыйдыр идем. Но ул яза башлагач, бары тартылдым ничектер. Әйтмим дә ул. Кызыктым дип әйтмим дә. Әйтин. Юк инде шунда әйтәм мин. Шунда әйтәм. Әле мин аңа кызлар эзләп бирдем. Минеке булган икән. Менә бит нинди матур тарихлар монда, нинди хатирәләр. Инде bütün журналистлардан да бу сорауны ишеткәнегез бардыр, хәтта ки беләсездер нәрсә турында сорыйм. Качан инде гаиләгездә тулылану көтеләме? Андый планнар бармы? Планнар әлбәттә бар. Бу концерттагы нидә сценарийдагы шикелле, миңа да Instagramда бәби таптыралар дип. Менә Гөлсерин нәкъ шуны ишеткәнгә генә бу сорауны сиңа ачыктан-ачык бирергә булдым, чөнки сез менә ачыктан-ачык сәхнәләрдә дә чынлап та шундый тамашачыга сөйлисез, шулай ук аңлаттыгыз инде сезгә чынлап та Instagramнарда, эме социаль челтәрләрдә моны туры язалардыр дип, туйып та биткәнсездер инде бәлки бу сораулар туйдыра. Күбрәк Гөлсерингә язалар инде. Мин дә әйтәм инде, Алла бирсә була дип әйтәм дә инде. Алла кашан куша шул вакытта була. Менә сезнең андый теләкләрегездә менә шушы фондта эшләү нинди шикләүләр куямысың? Юк, андый шикләүләр юк. Сөйнер без генә диде. Тамашачыларыгыз әйтергә кирәк, сез аны үзегез дә ачыклап киттегез, олы буын. Тамашачылар әйме? Менә яшьләрне үзегезгә җәлеп итәргә ниндир максатлар куясызмы? Бар инде ул барыбер күңел бит халык шан җырларга тарта. Менә халык җырларын инде олы буыннар бик ярата бит инде. Но алайда без үзебезнең репертуарыбызга эстрада җырларын кертергә тырышабыз. Яшьләр бит инде яшьләрчә карый. Безнең өчен барлык тамашачылар да ничә яңа яшь булса да, ул безнең тамашачы булуын телибез. Шуның өчен дә без инде тырышабыз яшьләрчә, заманча җырларда ясарга. Biz bizning җырларны заманчалаштырырга тырышабыз. Барыбер унутмыйбыз татар әйберләрен, миллилекне. Менә безне яшьләр тыңламый дип әйтмәс идем. Мин менә ничә тапкыр сизеп карадым. Менә аеруча инде безнең дуэтларны мәсәлән. Аны яшь кешеләр, яшь кызлар, егетләр, язучылар бар, кемнәр яратып тыңлыйлар. Ул бит безнең күп вакытта инде мәхәббәт турында, һәм ул яшьләр өчен бик актуаль тема. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбыз дәвам итә, репортажыбыз дәвам итә. Әлбәттә, инде хәзер Азатка һәм Гөлсерингә янәдән сәхнәгә чыгыра кирәк. Без аларга уңышлар теләп озатабыз. Рәхмәт бик зур. Шулай инде рәхмәтлеләр үзләре яшьләр, үзләре сафлар, үзләре талантлылар, дуслар. Эй, рәхәт монда эшләүе. Мин инде үлеп сезгә телеэкраннар ашабыса да шушы матур күңелле концертның энергетикасы биреләдер дип. Шулаймы, дуслар? Безнең белән бергә булыгыз, алай булса. 50 меңне хәзер тигезиттиреп дүрткә билсәң, менә 42 мең безгә, 8 мең сезгә. Ишәр миңа 8 мең генә. Ишәр сен күп менә? Менә Ильяс Киркет Ильяска бирсәң, миңа әле Гөлсеринге шу баласы бар, машинага тәгәрмәчләр, күп нәрсә баласы бар инде. Яра. Концерт инде бик матур гына башланып китте, дуслар. Икенчегә инде хәзер костюмнары тавыштылар безнең артистларыбыз. Ранис менә сиңа шундый сорау биреп киләсе. Сине беренчедән син аермалы буларак бүгенге концертта катнашучылардан әйме, син инде хәзер Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең гран-при иясе дә, шулай бит. Бик күптән булса да инде бу вакыйга без сине котлап китәбез үз шаратыбызда. Әле кичә тала берсе алу исемнәр көтеп торсын. Гомумән үзеңнең менә шул исемнәргә син менә барасыңмы? Максат итеп куясыңмы алу исемнәр алуны? Мин беренчедән максат бер шын күңелдән җырлау. Беренчедән максатым бу җырларым, минем сүзем тамашачыларга барып җитсен дип тырышам индеме. Минем моңнарым шуңа күрә һәрбер җырчы өчен зур бәхет ул. Тамашачылар җылы кабул иткәндә дәйме җырлаганнан соң инде һәм инде әлбәттә исемнәр дә кирәк, котлаулар кирәк. Һәрберебезнең үз вакыты бар. Шуңа күрә ни әйтәсем килә. Biz бит инде тырышабыз халык җырларында җырларга, ретро җырларында җырларга, һәм инде заманча җырларында инде әйтәсем килә. Менә шулай менә җылы кабул иткәндә тамашачы, димәк, безнең канатлар үсәчәк. Безнең дишектер стимул бар дип әйтәсем килә, урысча әйтмешли. Шуңа күрә алдагы елларда инде мөһиме без җырларны иҗат итәчәкбез, алай бирсә. Шуңа күрә бар идек алга гына әйтәсем килә, һәм инде тамашачыларга әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Менә шул беренче сүзем шул. Гадәттәге шәһәр вакыты рәхмәтле, һәр вакыт шундый. Рәхмәтле. Чөнки мин үзем шундый позитив. Мин теге ничек дип әйтәләр, һаман син елмаеп йөрисең диләр миңа. Мин үзем шундый кеше, мин аны беренче ишетә алмыйм. Дөрес, мин
әфәрин генә дип әйтәм, мондай кешеләрнең энергетикасы бик яхшы, бик җиңел. Шулай бүгенге концертның да шундай атмосферасы бик күңелле, бик рәхәт монда дусларым. Сәхнәдә яхшы башланып китә. Аллага шөкер. Үземә ашада энергетик көчле. Шулай дәвам итсә бик шәп булачак дип уйлыйм мин, алай булса. Аллага шөкер, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Рәис, бу менә синең сәхнәдә иҗат итү, гомумән бу иҗат дөньясы синең төп шөгылеңме? Әлбәттә, иң беренче миссия, бу беренче миссия минем өчен ул иҗат. Бу иҗат эше белән генә гаиләне тәэмин итеп буламы соң? Һәр әйбергә вакыт табып була, дөрес әйткәндә, көн ишек дип әйтәләр әле, график төзергә кирәк, көнне бүләргә кирәк, дөрес әйттем. Шул вакытта бөтен әйбергә вакытта җитә. Мин бит әле укытам да, шуңа күрә. Менә нәкъ шуның турында сорап китәсе килгән, бу синең төп шөгылеңме сәхнәдә концертларга чыгыш ясау, әллә син тагын сәхнәдә эшең бармы? Сәхнәдә шулай булып та торсын, алла бирсә. Булай мин әле укытам да, һәм инде ничек әйтәсем килә, әле мин студент та, әле укыйм да белмим. Һәм инде минем зур вазифа ул ир булу, ничек дип әти булу, һәрбер әйбергә вакыт табабыз, Аллага шөкер яктан. Шуңа күрә ул әлбәттә ул бик зур нине таләп итә, көн шундый ни, мәсәлән ул көнне бүлү дигән. Көнне бүлә белсәң, бөтен әйбергә дә вакыт табып була. Безнең татар халкы ярата представление. Шуның өчен бездә алдан ук җыелабыз. Гастрольләр сезон тотынганча 1-2 ай уже уйлап куябыз сценарийны, кем эшләгән режиссер уйлап куя да. Аннан без күп кенә репетиция ясыйбыз. Аннан соң әлбәттә әкрен генә башлап җибәрәбез. Беренче концертларда әзрәк авыррак була. Аннан соң кирип киткәч, тәмин тоя башлагач, уже җиңелрәк һәм уже рәхәт була. Менә бүгенге шикелленәк. Азат, шундый сорау бирәсе килә, син бит инде хәзер гаилә башлыгы да, әйме? Нинди фикерләр әле синең? Менә иҗат белән генә гаиләне тәэмин итеп буламы? Ансы ничек иҗат итәсең инде? Әгәр инде әйбәт иҗат итсәң була, әгәр дә инде теге ялкауланып иҗат итсәң, миңа калса ул бер эштә дә ялкауланып эшләсәң, гаиләне алып барып булмай. Шуның өчен алай да була, булай да була. Белү бишә синең бит әле икенче белемең дә бар, шулай бит. Ул белем буенча син кайдадыр эшләр башкарасыңмы? Минем икенче белем дә бар. Әйдәле, безнең тамашачыларга якынрак сөйләп китәле. Ничә төрле белемең бар, алайса, кайларда әле эшлисең син? Мин әлегә эшләмим, мин менә иҗат итәм, гел иҗатта. Минем белемнәр беренчесе минем технологик университетта, ансы мин социальный работник белем буенча. Аннан соң мин заочно укыдым экономистка, мин әле экономистта. Ondan soң üçüncü bilim benim менә иҗат белән бәйле. Мин педагог һәм сәхнә артисты дигән дипломым да бар. Üçüncü билем белән дә мин эшлим әлегә. Тамашачылар сез исәпләгәнсез рәйме? Кайларда эшлисең дигән сорауга мин әле эшләмим, мин әле иҗат кына итәм ди. Азат, иҗат итү бик авыр эш. Юк, ул эштән дә, аның битендә теге шаярталар да, син һаман җырлап йөрисеңме, әллә эш тапмадыңмы дип шаярталар да инде ул. Дөрес, иҗат эше ул күбрәк эмоциялар белән бәйле, илһам белән бәйле эш. Шуның өчен миңа калса, кемдер әйтте, нидер бик кеше әйтте, умственный труд сложнее, чем физический дип әйтте. Шуның өчен безнең иҗат эше инде ул умственный труд дип санала. Иҗат иткәндә әлбәттә илһам кирәк, яқты шундый хисләр кирәк. Азат, менә синең илһамың гаилә курганга шыга хәтле күбрәк идеме, әллә хәзерме инде? Гаилә курганча или хәзер? Гөлсирем белән гаилә курганчы, син илһамны күбрәк тояңмы? Күбрәк килә идеме, әллә инде хәзерме? Кургашмы? Беләсезме, мин теге андай не юк уровень теге илһамның күбрәк әзрәк шагы. Менә тормышның һәрбер этабында ниндидер илһам бирә торган нәрсәләр килеп чыга иде. Булган иде шундый вакытта, кайчан илһам юк иде, һәм җырлыйсы килми иде. Җырласаң да теге үзең теләгәнчә килеп чыкмайды. Ул вакытта илһам юк дип саныйм инде мин. Шуның өчен минем Аллага шөкер, тормышның һәрбер этабында илһам табылды, илһамландыручы кешеләр дә табылды. Дусларың күпме җырчылар арасында?
Аллага шөкер, әйе. Мен үзем бик күп кешене үземнең дустым дип саный. Белмим, дуслык битендә ул ике яклы санарга тиеш. Взаимный әрбер булырга тиеш. Ә мин Шәһрә сән үзем бик күп кешене дустым дип саныйм. Бармы менә ышанып йөргән дусларың арасында сине саткан кешеләр? Менә нәк якын дусларым арасыннан юк, алай андый нәрсә юк иде. Дуслар арасында юк иде. Әлегә Аллага шөкер, мин кешедә теге разочароваться ителмәдем. Әйтергә кирәк, мин Башкортстандан да бик якын дусларым бар. Озак яшәгез. Рәхмәт бик зур. Инде хөрмәтле тамашачылар, барыгызга да таныш булган җырларымның берсен башкарып үтәсем килә. Ризван Хаким иҗат иткән җыр Марат Кабиров сүзләре. Юллар көтә. Вагапо фестиваленең лауреатларын мин күптән беләм. Үзем иҗат кешесе булгач, мин инде бик яраттым Ранис Габбазовны. Мин инде аның иҗатын күптән яратып тыңлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки анда моң, анда куәт, анда көч, һәм Гөлсирене дәген беләм. Ул дагын Казан мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлады. Шуңа барлык тамашачыларга ошагандыр дип уйлыйм бүгенге концерт. Чөнки чыннан дагын бисе һәм җырлыйсы килә алар белән кушылып. Яшьләр, яңа башлыйлар тормыш юлларын, бәхет телим, шатлык телим, уңышлар, творческий уңышлар булсын. Бер-берсен менә особенно Гөлсирин шундый такая тоненькая. Алдагы бәхетләр, шатлыклар, зәңгәр, яшел утлар булсын бөтен йөргән юлларында. Бик концертлары матур, җырлары бик матур, халык җырларында алганнар. Яңа җырларда күп, но күбрәк элекеге җырларын повторять итсәләр еще лучше була. Мне очень все нравится, это родное, тем более в день 8 марта праздник наших любимых прекрасных женщин. Двойной праздник, одним словом скажу, поэтому все хорошо. Артисты великолепные, активные, позитивные, творчески талантливые, поэтому все нравится. Казан артистларына зур рәхмәт. Бик матур булды. Концерт бик матур бара, бик матур. Гөлсиринне күрергә килдек. Бик матур Гөлсирин, сәхнә сандугач. Шатланышып утырабыз. Безгә дүртәүләр ашыйлар. Берһен дә аерып әйтеп булмый. Шу хатлы көчле тавыш аларда. Вахаповның артистлары үзләренең ниләре бар аларның. Тәрҗемәһе бар инде, аларның эшләренең көсе бар. Безгә ошый. Көчле тавышлы артистларыбыз. Бик яратып йөрибез, еш киләбез. Рахмет. Концерт очень классный, артисты такие прям энергичные очень. Вы супер! Янәдән гримеркада, янәдән без Гөлсириннең ничек итеп әзерләнгәнен күзәтеп торабыз. Менә бик матур бизәлеше күлмәкләрен киеп баса тектерәсеңме, күлмәкләрен гомумән сәхнә костюмнарын әллә инде сатып аласыңмы? Күбесенчә тектерәбез. Чөнки миңа күлмәк сайларга бик ор. Теге бәләки балалар кибетенә барсаң гына инде, әйме? Детский мир. Миңа кыен сайларга тектергә ничә тапкыр алдык микән без? Юк, менә ничә тапкыр алганмындыр? 3-4 тапкыр. Аларның барысын да тектергә туры килде. Иң кыйммәтле тектергән күлмәгең ничә сумга барып басты? Тәүге концертка
булды микән ул, или булсы микән? Карагыз әле хәтер. Менә бу күмәкне хакы күпме соң? 30 мең. Әле менә бик кызык шунда сөйләшә алып бардылар. Егетләр сценарийдан чыгып тагында әйтәм, концертның бүген алып барылышында сценарийсы да бик үзенчәлекле. Кемгә ничә сум акча бүленә, бит? Гомумән кем бүлә сезнең мондагы керемне чынлап та? Кемнең кулында бу эш? А можно мен бу сорауны әзрәк кенә кырыйда калдырам? Гомумән Гөлсирин, менә син менә теге хатын-кызлар акча тотырга бик яратабыз бит инде. Син үзең менә теге бик шутчыл, түгел генә алып барасыңмы гаилә бюджетын, әллә инде Сразу әйтәм. Нәрсәтлисең шуны алып яшисеңме? Түгел алып барам. Бөтен нәрсәне тәртипле генә тотырга тырышам. Теләсә кая туздырмаска тырышам, чөнки кара көннәр булгалы. Караңгы, авыр көннәр була бит менә шундый вакытларда. Шуңа күрә һәр вакыт ничек тә булса, синең кулыңда булырга тиеш акчадыр дигән. Уй килде миңа бу пандемиядан соң бигрәк тә. Гомумән гаилә бюджеты кемнең кулында күбесенчәс? Менә ул яктан килгәндә Азат миңа бирә, чөнки бу инде менә бик күп гаиләләрдә бит инде ирләр тота, Азат инде матурым, син әйбәтрәк тотасың акчаны, синдә торсын дип кайтарып бирә. Чөнки Азат ул ярата рәхәтләнеп, әйдә моны алабыз, ярай әйдә тегене алабыз дип ул каршы килми. Шуңа күрә миңа бирә. Бүгенге көндә сез Казан шәһәрендә яшисез. Һәм шунда төпләнеп калырга уйлыйсызмы киләчәктә дә? Әйе. Минем бу инде балачактагы хыялым иде. Казан бит инде зур шәһәр дип сөйлиләр. Менә Аллага шөкер, хәзер инде ничә ел? 10 еллап микән? Юк, 8 ел яшим, 8. Әйе, ровно 8. Мин бик шат. Үз пишмагызны булдырдыгызмы? Булдырып маташабыз, Аллага шөкер. Экран генә булса да тырмалашабыз. Сезнең гаиләдә ниндидер тәртипләр бармы? Әйдәгез, сезнең гаиләгез турында сөйләшеп китик. Әле менә Шаматур типикегездә кырыебызга килеп бастыгыз. Микән бездә? Тәртипле булырга инде. Юк, менә ниндидер кагыйдәләр бармы? Менә мәсәлән, көн дәвамында кемдер нәрсәдер эшләргә тиеш, кемдер кайсыдыр эш өчен җаваплы. Юк, бездә андый нәрсә юк. Бездә менә мәсәлән, Гөлсирин ашарга пешерәсе килмәсә, ул әйтә, матур ашарга пешерәсең килмиме дип әйтә. Менә шундый тәртип. О, дуслар. Сәлам. Шулай сорый инде. Мине анда эшкә илтеп куясың килмиме дип әйтә. Менә шулай сорап куям да инде мин җибеп китә бу гайыл. Шулай инде Гөлсирин Шаматур дип елмаю, назлы сүзләре инде Азатның йөрәген шунда инде җылытып җибәрә, эретеп җибәрә. Һәм Гөлсирин нәрсә куша, Азат шуны эшләп кенә яши инде. Әлбәттә, әлбәттә. Нәрсә бүләк итең 8 мартка әйдәләп, бөтен серләрне ачыга. Әйтимме? Әйт инде, Ранис әйтеп китте бит, чын дөресен, хәтта хакларын да әйтте. Шулаймыни? Мин беренчедән үзем бүләк. Икенчедән инде мин аларга матур иттереп, аппак нәрсә дип атала? Худи. Худи дип атала. Яшьләр телендә мин картырак кеше белеп бетермим. Худи инде ул капюшонлы свитер. Шулай дип атыйм яна. Без хәзер икебез дә шундый әйбергә кереп киттек. Бөтен кешегә, бөтен яшьләр шулай киенә бит. Бездә генә калышмаска булдык. Миңа Азат бүләк. Күреп алдык, менә концерт башында күрсәгез, безнең теге киемнәр бар иде, худи. Менә шулар белән шуннан күреп алдык та безнең мәхәббәтебез уянды шул киемнәргә. Шуның өчен менә Уфага махсус килеп алдык. Бүгенге концерт ничек узганын, дуслар, сез инде безнең артистларыбызның эмоцияларының, кайфларының, тавышларынан ишетеп торасыздыр. Ничек хәлләр, кайсыгыздан сорый башласам? Мин әйтәсем килә, бик зур рәхмәт беренчедән Уфа халкына. Бу безнең сер итеп кенә тапшыруның башына узганы хәтта рәхмәтләр укыйм. Шул хәтта рәхмәтлек кешесең син. Бу сер итеп булмады инде бу турусын әйтү булды инде бу. Дөрес әйткәндә, бик зур рәхмәт Уфа тамашачысына шул хәтле менә җырлаганда китәсе килми сәхнәдән, беләсезме шул менә. Тагын җырлыйсы килә. Сорадылар җырларны, Алла бирсә, киләсе концертта да җырларбыз инде.
Бәлки шәхсән концертың белән дә килеп китерсең. Алла бирсә, шулай булсын, амин булсын, шулай булсын. Дәя шулай. Шуңа күрә барыны чакырып калабыз инде киләсе концертларыбызга. Главный исән булык, бай булык. Алла бирсә, амин, амин. Гөлсирин, бында сценарий барышында шундый кызыклы сүзләр дә әйтеп куйды, хәтта ки Озат үзе теге шинаучы дип тә әйме син. Моңа ничек карыйсың гомумән? Рәнис дидем бит. Моңлы итеп әйтеп куя ошай. Шикәнең нотлары бик югары, шуңа күрә Шины кебек тоела. Шины кебек тоела. Кешегә, минем алай түгел кебек инде ул. Мен үземчә нормаль кебек. Нормаль хатын. Бүген менә сиңа авырлыклар турында сөйлисе килми, алай да менә иң авыры бүген нәрсә булды? Беренче тапкыр менә концертны башлап җибәрү. Һәм үзеңнең җырларыңны башкару. Халык яратыр микән, ошатыр микән, бу җырны ошатыр микән, менә бу яңа җыр әле кабул ителер микән дигән уйлар бар. Менә аңлашылды. Кабул иттеләрме, яисә юкмы? Ансы менә аңлашыламы җыр ахырында? Әйе, аңлашыла. Аллага шөкер. Менә Уфаны бер кашанда юк, күзлектән төшереп калдырып булмый, чөнки аларның эмоциялары, кулчабулары, хөрмәтләре җырчыга бик зур. Менә шул. Сөмбел, син инде беренче тапкыр булдың безнең башкалабызның сәхнәләрендә. Бик каушадым, бик дулкынландым. Әмма дә ләкин мин булдырганмындыр дип уйлыйм. Аны тамашачыларның алкышларыннан караганда сине бик кабул иттеләр бүген, Аллага шөкер. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур барчагызга дагы. Хыянат дигән җыр ошадан, бик матур җыр. Дөрес әйткәндә бик матур җыр. Ул ретро җыр инде, но аның башкаруында яңарак менә ничектер чыкты теге. Яңа сулыш шикелле. Просто Рәнисның башкарасы килә. Юк, ул җыр, ул беләсезме, мин дәями без Сөмбел белән яңа дуэт әзерлибез бит, Алла бирсә. Менә яңалыклар ачыла концерт беткәч. Безнең бит планнар зур бит, әйме Сөмбел. Бу әйтәм бит, сер итеп, юк, сер битермим. Мин әйтәм генә просто. Шуңа күрә Алла бирсә, без әзерләнәбез. Шуңа күрә көтегез, һәм инде тамашачылар безне җылы кабул итер дип уйлап куям инде. Шундый матур тавышлы кыз бит ул. Ой. Гөлсирин, менә син кем белән дуэт башкарырың? Менә дуэтлар турында сүз башлагач, сорап киләсе килә. Озатыңнан башка. Миңа аны бик күп сорау бирәләр, әйме? Кем? Син әйдә әле, сер булып калмасын. Нармиранов. Әйе, менә. Илнар белән җырлап карыйсы килгән дигән фикер туган. Әйе. Әле минем фикерләрем көндә үзгәрә. Минем әле җырлыйсы килгән кешеләрем бик күп. Ой, Озат, син моңа ничек карыйсың гомумән? Фикерләрем бик тиз үзгәрә ди. Миңа тоже кызык, Озат, ну-ка әйтәле. Тормышта да шулай, менә бөтен мәсьәләгә карата да фикерләре еш үзгәрәме аны? Юк, менә тормышта нишләп алай итте ул? Тормышта аның менә әгәр бер фикер алса ул, уланы менә кыйнасаң да, нәрсә эшләсәң дә, менә ничек булсын, уланы җибәрми шул фикерен. Хәтта дөрес булса да, дөрес булмаса да, уланы җибәрми. Менә шундый кеше. Әйе. Бару үзенекенә. Булмаса да, ул барыбер казып табып бирә, менә син дөрес түгел дип әйтергә може. Шуңа фикерен доказывать итә. Дөрес бит инде, дөрес. Барсы. Менә шулай кочаклашып торганда әйтегез әле, менә Гөлсирин, менә Озат белән нәрсәсе авыр, менә кайсы ягы кыен аның, менә кайсы холкының кайсы ягын кичерә алмыйсың, я булмаса кабул итә алмыйсың. Үз сүзле. Андый ашамаганда үзе. Үз сүзле. Әле генә мин әйттем аның сүзле турында. Юк, инде мишәрлеге бар характерында. Менә кайбер чакта аның белән теге тәңгәл килмибез. Шунысы гына бардыр әмма. Шулай итеп, дусларым, искиткеч көчле, моңлы тамашадан репортажыбыз бүгенгә тамам. Сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы мин, Роза Хайруллина, сезгә саф хисләр, якты уйлар, матурлык һәм мәхәббәт телим. Ә инде бүгенге безнең берсеннән-берсе талантлы, көчле артистларыбыз һәрвакыт шулай халыкчан җырларын тамашачыларга түкми, чәчми, көчле итеп, матур итеп бүләк итүләрен дәвам итсеннәр. Без аларны яратабыз һәм әлбәттә инде киләчәктә аларга бары тик үсешләр, матур исемнәргә лаек булуларын, бары тик уңышлар телибез. Пока-пока, дусларым. Бүгенгә сау-сәламәт булыгыз дип сезнең белән сау булашам. Киләсе татлы очрашуларыма тиклем.